Devam etәбез һәм экраннар алдына Сызрань шәһәрендә яшәп килүче гүзәл хатын-кыз Батраева Эльвира Рамиловнаны чакырып алабыз. Бүген ул үзенең яшьлек таңында килгән матур 35 яшьлек юбилеен каршылый. Шушы күркәм гомер тантанасы белән ихластан аны әтисе Рамил Расимович, әнисе Әлфия Гилмановна Алтынбаевлар, энесе Радик тормыш иптәше Иркә, уллары Радамир һәм Арыслан котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Татлы алмабыз, йөрәгемне üzгән баламны 35 ел элек күкрәгемә кыстым. Ул чак иң бәхетле мизгел булгандыр гомеребезнең. Олы ышаныч, өметләр баглап, йөрәгемнең парасын өйгә алып кайттык. Кызыбыз әкияттәгедәй көннәр сайын түгел, минутларда үсте. Башлап мәктәпне, аннары Сызрань шәһәренең медицина күллиятын тәмамлап, кулына фельдшер һөнәре дипломын алды. Йомшак күңелле, шәфкатьле йөрәкле, олы җанлы кеше булгангадыр, аның сайлаган һөнәре дә үзенә туры килде. Авыр кешеләргә ярдәм итәргә ашыгучы кызыбыз беренче елдан ук алып Сызрань шәһәрендә фельдшер буларак эшли башлады. Балабыз бер генә дә синең өчен йөзебезне кызартырга туры килмәде. Вакыт узды. Алтын алмабыз улыгаеп үз гаиләсен кырды. Кадерле киявебез Ринат белән 3 батыр уллары Алмаз, Илназ һәм Русланны һәм Ходай бүләге булып 7 ай элек 4нче балага туган кызыбыз Розалинаны тәрбиялиләр. Әйтергә кирәк, кызыбыз бик акыллы, булдыклы, тырыш, уңган, гаилә учагын саклаучы хатын да, ягымлы әни дә, без әти-әнисе өчен бик мәрхәмәтле бала да, үзеннән соң туган энесе өчен игътибарлы апа да була белә. Карап сиңа балам, тәрбиягә куйган кешебез бушка узмаган икәнен аңлыйбыз. Кадерле балабыз, яраткан апабыз, рөхсәт ит сине юбилеең белән котлап, ихластан исәнлек, саулык теләргә. Гаиләңдә тынычлык, иминлек һәм бәрәкәт тантана итсен. Мәхәббәтегез сүнмәсен һәм сүрелмәсен. Татлы алмаларыгыз балаларыгызны башлы күзле итеп, әтилә-ниле үстерергә язсын. Ешрак кунакка да кайтыгыз. Ана йөрәге һәр чак сине сагынып көтеп тора. Бәхетле бул балам. Бер генә дә кайгы-хәсрәт җилләре сезнең капкагызга бәрелмәсен. Мин сине бик яратам һәм һәр догада Алладан сиңа бары яктан да җиңеллек сорыйм. 7 кабат туган көнең. Син кыш айы кешесе. Хөрмәт итә сине белгән олысы һәм кешесе. Безнең өчен иң кадерле, иң кирәкле син кеше. Я бер Аллам, гөрләп торсын, уңнан булсын барышы. Ирең белән тигез булып, сөеп, сөелеп яшә. Кирәк чакта без булырбыз һәр вакытта янәшә. Сызран белән Кулатканың бик күп диме арасы. Ис китмәгән җитәрбез без, ни ул безгә барасы. Шакыр гына, шатлыкта да, авыр минутларыңда. Яратабыз сине көчле, әлдә син бар дөньяда. Хөрмәтле Эльвира Рамиловна, матур юбилеегыз котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Кояшка тең булсын синең гомер, шын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бар җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, тормышларың